Концерттан телевизор белән кайтып киттеләр. Күңел радиосы тарихында беренче тапкыр шул рәвешле зур бүләк уйнатылды. Моның өчен Руслан Кираметдинов концертына гына килергә кирәк иде. 800 кешелек тамаша залы җиңүченең исемен игълан итүне түземсезлек белән көтте. Алар арасында хәбәрчебез Гөлназ Гыйниятуллина да бар иде. Руслан Кираметдиновның концертында күңел радиосынан үзенчәлекле бүләкләр тапшыру матур бер традицияга әверелде. Узган елны концертта күңел үзенең сайтын тәкъдим иткән иде. Быел исә 2 көн дәвамында телевизор утырга мөмкин. 67 yaşında Күңел радиосы! Залдагы кечкенә тамашачы иң бәхетле кешене билгеләде. Телевизор иясе дип шәһәрдәшебез Роза Мусалимова табылды. Эштә дә, өйдә дә һәр радионы тыңларга тырышкан Роза ханымны эчке сиземләве алдамады. Бүген ул язмыштан узмыш юк дигән гыйбарәгә ышанырга мәҗбүр булды. Концертка килү белән билетыгыз башка көнгә дип аны кире боралар. Ул кассага төшеп бүгенге концертка соңгы билетны ала. Мен бик шат, бик рәхмәт, бик зур. Конечно, шушы хәле халык арасыннан мен аны кәсбен бик шат. Мин аны уйламадым да, конечно. 2013 ел күңел радиосы өчен бүләкләр елы дип әйтергә кирәк. Радио тыңлаучылар арасында яңа ел һәм 23 февральгә бүләкләр уйнатылды. Зур телевизорда радио тыңлаучылар арасында кызыксыну уятты. Без рекламаны җибәргәннән соң 2 көннән соң безнең даими бер тыңлаучы әби шалтыратты, мине белән татыштырдылар. Һәм бу әби миңа сорау бирә. Румин үскәнем, сез чыннан да халыкка 2 ат хәтлек телевизор бирәсезме? Мен дә апа җаным, чыннан да 2 ат хәтлек телевизор бирәбез. Күңел тыңлаучыларын алга табада бүләкләр белән сөендерергә җыена. Моның өчен радио алгычларны 67-79 УКВ яшьлегендә көйләп күңелне тыңларга гына кирәк. Гөлназ Гыйниятуллина, Андрей Рачиев, Яңалыклар.